Эзләп таптык без Фатима апаны, озак йөрисез дә булмады. Монда Казан артында Биектау районыннан хоккейга килеп йөри булып чыкты. Татарстанның ике командасы Акбарыс белән Нефтехимик уенын карарга гына барганмы, әллә ул даими җанатармы? Бу атнада өлкәннәр 10 көнлеге башланды. Республикада алар катнашында алар өчен йөзләгән чара уза. Шуларның күпчелеген күргәч, бүгенге өлкәннәрнең үткән көн белән яшәмәүләрен аңлыйсың. Алар җитез, шух, гомер агышына бирешергә әзер түгелләр. 100 яшьләр җанатар мисалы да шуны дәлили ахыры. Биектау районы Казаклар авылында һәр уен шулай башлана. 95 яшьлек Фатима әби фатихасы белән. Акбарысның бер уенында калдырмый ул тугры җанатарны оныклары бу атнада Казанга хоккейга алып барга була. Моннан нәрсә килеп чыга карагыз. 95-тәге әби минут эчендә башта арена, аннары интернет йолдызына әйләнә. Яраткан уенчысы Данис Зарипов белән дә очраша. Кочакладыгызмы үзен? Кытакладык та, әнә ул да мине кытаклап тора. Бик күңелле булды. Тагын барасым килә, ну әдәмнән ялам инде. Уяла утырдым ди Фатима әби. Игътибар күп була шул. Шунда егетләр белән дә танышу белгерә. Әзрәк Зарипов чыкмый торса, нишәп чыкмый икән, нишәп уйнамый икән дип шып утыра инде. Бөтенсен таный. Әрсәсенә карыйсың диләр. Мин әйтәм җаратам карыйм. Аның уйнауына кызыксынам. Әнә кичкенә малай бар минем. Фикерә, икәү фикерә, куанабыз аларып кач. Аллага шөкер. Бик җаратам бүтән оныкларым. 6 бала, 5-се исән сау, 3 малай, 2 кыз, 11 оныгы, 21 онык чыгы Фатима әбинең. Әле сентябрьнең 25-ндә генә 95 яшьлек юбилее зурлап узган. Табында команда хоккей турында. Фатима апа Казанга барганда хоккейны урамда уйныйлар дип белгән. Кат-кат киенгән икән. Урамда жаңгыр жава, ничек уйныйлар диялар. Жаңгырда. Галыш эшеннән дә башта җыдыйк баш кидем, аннан мондый матурлык башта кидем дип әйтәде. Йөрәге 18-дә булган әбинең бәхетле картлыгын күргәч, дәһшәтле сугыш еллары аша узган димәссең. 17 яшьтә күп казып, 19-да урман кискән, 8 ел хәрби заводта эшләгән ул. Ачлык, станокта 12 сәгатьлек хезмәт, сугыштан яраланып кайткан тормыш иптәше, ул инде 30 ел юк. Әнисенең авыруы күп сынау төшә бу нәфис җилкәләргә. Кунакта яшибез. Кунакта бит сезеле балам, җаным, кунакта. Бәхетле хәзерге яшьләр, бик бәхетле. Әлеге йортта Фатима апа 69 ел яши, һәм ул Казаклар авылының иң өлкән кешеләренең берсе. Өйдә генә утыра дисезме? Юк, бу алай түгел. 95 яшендә дә урам йөргә ярата ул. Әйдәгез әле, Фатима апа, күршеләрнең хәлләрен белеп кайтыйк әле. Sen sağına tararızmı? Hallerde yaşap tatarız. Bir türlü yaşarız. Allah'a şükür. Ул үзебезгә дә дәрт истәп тора. Менә аныклар белән кайткашыннан да яшәреп китә ул. Хоккейга килгәндә ул авыл иратларыннан да ким түгел, соңгы яңалыкларны бергә уртаклашалар. Уенда кызурак була, күңеллерәк тә була. Менә дәванидән дә сорап китик әле. Кичә карадыммы? Шады. Безнекеләр җиңде, Аллаһка шөкер. Форма киемен төсеннән таный безнекеләр дип таный, и Зариповны айырыша таный инде. Ә бусы кумирыннан бүләк. Әле аны куярлык сакын юк әле, Зары. Рәхмәт җаусым. Биектау районыннан Айгөл Бәдретдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы.